Тапшырының айрым матур котлау сәламнәре Яңа Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Аминова Нурия Абдрашид кызына юллана. Бүген ул үзенең 60 яшьлек матур юбилеен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Вилдан Зиннәтуллович котлый. Бу җирдә минем өчен җаныма рәхәт урын, күңелемә җылы биргән почмак, ул минем өем, гаиләм һәм анда якты йолдыз булып балкып торучы сөекле хатыным. Рәхмәт сиңа, кадерлем, бу дөньяга туганың, минем язмышымда бар булуың өчен, мине бәхетле иткәнең өчен. Ничә еллар моннан элек сиңа, чибәр, сөйкемле генә кызга бер караштан гашык булып йөргәнем бүгенгедәй күз алдымда. Язмышларыбызны бергә бәйләп, гомер буе бер-беребезне сөеп, тугры булырга вәгъдәләр бирешкәнебез синең дә хәтердәдер, сөеклем. Шул вакыттан алып күпме сулар акты, авырлыкларны без бергә җитәрлек күрдек, алтыным. Эшеңдә син хөрмәт ителгән бухгалтер булдың, гаиләңдә яратылган хатын һәм әни дә була алдың. Бәйрәмеңдә барысы өчен мең рәхмәт кенә укыйсым килә. Алда да шулай икебез өчен, балаларыбыз өчен нык, чыдам, сабыр булып кал. Мин сине нык яратып хөрмәт итәм. Кадерлем син минем, бердән-берем, шатлыгым син, тормыш терәгем. Алтыным син минем, көмешем син, син бит минем язмыш биргәнем. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел көләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм мине сөендереп мең яшә. Хөрмәтле Нурия Абдрашитовна, яраткан тормыш иптәшегез җылы теләкләре белән бер рәттән музыкаль бүләк тә хәзерләгән. Аны тыңларга чакырабыз. Рәхмәтлемен синең әнкәеңә, сиңа гомер бүләк иткәнегә, сиңа яшәү биреп, мине хисле итеп, тормышымны нурга төргәнегә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Рәхмәтлемен мәңге Ходаема, сине миңа насыйп иткәнегә. Еллар дәвамында, меңнәр арасында, сине миңа саклап йөрткәнегә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Сиңа җан сөйгәнем, язмышымны гөлгә күмгәнегә. Күреп күзем туймас, сөеп күңел тынымас, мәхәббәтем булып килгәнегә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә.
Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомрем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Гомрем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Нурия Абдрашид кызы Аминованы гүзәл юбилее белән ихластан сөекле балалары Фәнис, Эльмира һәм кияве Айрат котлап, үз хөрмәт һәм мәхәббәтләре хакында безнең тапшыру аркылы җиткерергә булдылар. Инде үзем буй җитеп, киявгә чыгарга өлгердем. Тик һаман да төшләрендә әнкәемнең кочагына кереп, бала чакта сыман назланам, иркәләнәм, дип башлый Эльмира үз хатын. Әниемнең йомшак куллары, йөрәк сусавын бастыра алырдай моңлы тавышы, бар сагышларыңны тарата алырдай назлы карашлары мине гомерем буенда бәхетле итә. Бүген Газизымның юбилее. Аны мин бар гүзәл чәчкәләр белән күмсәм дә аз булуын беләм, дип яза алдагы юлларны Фәнис. Кадерлебез, рәхмәт сиңа. Бала чагым бәхетле үтте. Әле дә бу дөньяда син барга мин бәхетле булып яшим. Сөекле әнкәебез, әтиебезнең сүзен дәвам итеп, сиңа баш иеп рәхмәт әйтәбез. Безне кеше итеп тәрбияләдең, бүген дә гел ярдәм итеп яшисең. Синдәй әниләр туа 1000-гә, язсын Ходаем 100-гә җитергә, 100-гә дә җитеп, сөенеп яшәргә, безгә әнием дип сөенеп дәшәргә. Котлыйбыз сине туган көн белән, телибез тигез гомер әти белән. Хөрмәтле сине бар күрше күлән, яшә шатлыкта гел бәхет белән. Кайчан гына бармыйк, кайнанамның табыны кырган, тәмле ризыклары пешкән, өе пөхтә, кәефе әйбәт дип дәвам итә кияве Айрат бу хатны. Гомердә дә әнинең авызыннан авыр сүз чыга да алмас шикелле. Ул барыбызны да үз балалары сыман күрә. Фәрештәләр җаным икән синдә, бик пак, ару синең күңелең. Шуңадырла җыр, моң булып уза керен генә синең гомерең. Рәхмәт җылы назың биреп, безне иркәләп сөйгәнгә, иң татлы җимешем син диеп, нык кышып бер үбеп киткәнгә. Гомердә дә әнкәй онытмабыз, безгә кылган изгелегеңне. Кайтарырбыз 1000 яхшылык белән сиңа әнкәй игелегеңне. Кадерле Нурия Абдрашитовна, алда гомерегез матур җырда язсын. Музыкаль бүләк тә бары сезнең өчен. Бәхетле булыгыз, исән, имин яшәгез.